Кайда бара бу дөньялар? Кысалар татар телен. Күпме гасырларны кичкән татарның туган телен. Зур башлыклар күптән качты. Нинди кыю икәнсез. Моңарчы якларбыз диеп безне алдап йөргәнсез. Хурлык бит бу, их милләтем. Хурлыкның иң зурысы. Тату яши иде телләр, Удмурт, Марый, урысы. Кемгә комачау иттек без? Нигә дип кыланасыз? Нинди сәбәпкә бу юлы сез зурлар сылтанасыз? Минем телем татар теле. Мин татарча сөйләшәм. Һәм үземнең милләтемә мин татарча эндәшәм. Кардәшләрем һәм дусларым, әйдәгез бердәм булыйк. Кыюлыкны учка җыеп, бергәләп каршы торыйк. Муса Җәлил, Тукай, Апуш яшәгән милләт өчен, тарихларда татар теле уелып калсын өчен. Әни дип тел ачыла, әти дип тибә йөрәк. Һәр кешегә, миңа, сиңа үз телен белү кирәк.